Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, stüdyoda Çulpan Emiri. Bugün irtengi saat 8'de saylау участоклары açıldı hem oldan tauş biri başlandı. Saylау urunlarında Rospotrebnadzor'un korkunçsızlık talepleri tügel ütele. Saylау участоклары zalında gadi küzetüşlerden tış blogerlar da işli, olar tauş birinin barışın öz akauntları aşağı turdan tura transляциялеп bara. Tatarstanlılar öz участокларындагына түгел, Ердияны территорияларында saylау автобусларында шулай ук mobil saylauçı mexanizmi boyunca tauş biri ala. Isegizge çirəbiz bir vaqtda 4 saylау kampaniyası bara. Tatarstan Respublikası Prezidentin Töbən Kamu saylау okrugunda Dövlət Dumасы, Olabuğa saylау okrugunda Dövlət Soveti, şulay uq yerli, şəhər hem rayon sovetları deputatların saylaular. Tatarstanda bir yolu 5 yana sport obyekti açıldı. Şulardan ikisi Qozanda, birer obyekt Buada, Müslimdə hem Nurlat rayonlarında. Tantanalı açılışta Россия sport ministri Oleg Matytsin da qatnaşdı. Яңа Савин районындагы манеж моторлыгы белән урамнан ноктан калдыра. Диварларда регби һәм футбол уенчыларының фотосурәтләре, комплекс спортның шушы төрләренә билгеләнгән. Это супер, это клево, это здорово. Искәндәр дип аталган манеж кыры зур. 19 КАМАЗ машинасын яки 1000 ярым футбол тубын сыйдырып булыр иде. Газон Европа стандартларына туры килә. Күнегүләрне юл әйләнәсенә уздырырга мөмкин. Газонны беренче булып, балалар спорт клубларында тәрбияләнүчеләр сынап карады. Рубин командасы баш тренеры Леонид Суский да югары бәяләде. Шикарный манеж, здесь и регбийный, и футбольный, большой, светлый, технологичный. Завидую детям современным, которые могут работать в таких условиях. Безнең Казаныбызда 3 кенә манеж бар. Берсе аны Үзәк стадионында, икенчесе Тасма стадионында һәм bir şəxsi manеж ул ипподром территориясында иде. Хәзердән бу манежлар төзелү сәбәпле бездә футбол белән шөгыльләнүче балалар, өлкәннәр ел буенча футбол белән шөгыльләнә алачаклар. Татарстанда bir юлы исти ябулы 2 футбол манежы ачылды. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов икесенең дә мөһимлеген билгеләп үтте. Алар Татарстанга дөнья футболында үз урынын алырга шартлар тудыра. Шын күңелдән шушы зур вакыйга белән һәммәгезне дә котлыйм. Бүген без 5 спорт сарае ачабыз республика буенча. Монда футбол да, йөзү дә, бүтәннәре дә бар. Шуңа күрә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, матур итеп спорт белән шөгыльләнергә. Объектлар кыска вакытта төзелде. Спортчыларны Россиянең спорт министры котлады. Прекрасный лозунг «Спорт – норма жизни». Пусть это будет не только на экране, пусть это будет в наших сердцах, в наших умах. И нашей общей командой мы наверняка победим. Спортивные объекты объявляю открытыми. Республика районнарында да эш спорт комплексы ачылды. Бу Татарстанның илнең спорт төбәге буларак статусын тагын бер кат раслый. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Qozanның Идел буе районында физик сәламәтләндерү комплексы ачылды. Ачык һавада футбол, хоккей, баскетбол уйнау өчен берничә стадион урнашкан. Комплексны ачуда Россия спорт министры Олег Матыцин һәм Казан мэры Илсур Метшин катнашты. Газон акробатларга, гимнастика һәм җиңел атлетика белән шөгыльләнүчеләргә бик уңайлы. Әлеге комплекс спорт яшәү нормасы федераль проекты буенча төзелде. Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча объект 1 ел эчендә сафка басты. Татарстан хастаханәләренә 17 яңа ашыгыч ярдәм автомобильләре бирелде. Башкалада машина ачкычларын тапшыру тантанасы булды. Заманча җиһазландырылган ашыгыч ярдәм машиналары республиканың 6 хастаханәсенә – Казан, Чаллы, Балтач, Кама тамагы, Питрәч һәм Менделеевск районнарына юл тотты. Моңа кадәр хастаханәләргә 83 автомобиль тапшырылган иде. Соңгы 5 елда республикада яңа транспорт чараларын сатып алуга 2 миллиард сум акча тотылган. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Росатом дәүләт корпорациясе генераль директоры Алексей Лихачев видеоконференция режимында Иннополис махсус икътисади зонасында белешмәләрне эшкәртү һәм саклау үзәге төзелешен башлап җибәрү тантанасында катнашты. Иннополистагы бу проект Росэнергоатом концерны тарафыннан Татарстан хөкүмәте белән хезмәттәшлек турында меморандум һәм дәүләт программасы нигезендә гамәлгә ашырыла. Төзелешне 2021 елның 2нче кварталында башлап җибәрү каралган. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан Росатом белән актив хезмәттәшлек итә. Цифрлы икътисад өлкәсендә уртак проектлар гамәлгә ашырыла.
Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Әгерҗе районында булды. Парламент башлыгы үз эшен локомотив депоны карауда башланды. Анда локомотивларга сервис, эксплуатация һәм ремонт хезмәте күрсәтелә. Предприятиедә 3000-гә якын кеше эшли. Фәрит Мөхәммәтшин хезмәт коллективы белән очрашты. Шушы көннәрдә Әгерҗе районында Бөтенроссия тимер юл транспорты фәнни тикшеренү институты җитәкчелеге булып киткән. Алар транспорт логистика үзәге төзү проектын тәкъдим иткән. Ул йөк ташуның сыйфатын арттырырга, шулай ук товарларны кулланучылар өчен арзанрак итәргә мөмкинлек бирә. Шулай ук парламент җитәкчесе балалар сәнгать мәктәбендә дә булды. Быел ул мәдәният илкүләм проекты нигезендә ремонтланган. Төзекләндерү эшләре 10 миллион сумга төшкән. Эш сәфәре вакытында Фәрит Мөхәммәтшин Удмуртия Республикасы Дәүләт Советы рәисе Владимир Невоструев белән дә очрашты. Очрашуда сүз парламентара багланышларны ныгыту һәм төбәк законнарын үстерү турында барды. Бүген Камал театры сәхнәсендә «Өйләнәм _тат» дип исемләнгән премьера була. Спектакльнең авторы һәм режиссеры Илгиз Зәйниев, рәссамы Геннадий Скоморохов, композиторы Эльмир Низамов. Спектакльдә Раннур исемле яшь журналист эксперимент ясарга була. Социаль челтәрләрдәге сәхифәсендә өйләнергә теләвен хәбәр итә һәм кызларны кастингка чакыра. Кәләшләр кастингта кем җиңәр? Бу сорауга җавапны тамашачы спектакльдә табар. Премьера 3 көн 11, 12, 13 сентябрьдә барачак. Камал театрына рәхим итегез. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.